Кәрим Тинчурин исемендәге театр ул вакытта күчмә театр дип йөргән. Иң беренче спектакле Шәле авылы клубы сәхнәсендә узган. Һәм бүген дә иҗади төркем артистлар, драматурглар яңадан авылга театрның туган көнен билгеләп үтү, үткәнне кабатлау өчен килделәр. Нәкъ 87 ел элек кебек кунакларны җигелгән атларда җыр бию белән каршы алдылар. Учакта пешерелгән ипи һәм коймак белән сыйладылар. Бүген менә без шушыны матур итеп искә төшерү өчен, бүгенге шушы Шәле халкы белән очрашыр өчен, үзебезнең үткән юлыбызны сөйләр өчен дип бирегә җыелдык. Һәм безне Шәленең кунакчыл халкы коймаклар белән, үзләренең тәмле ашлары белән каршы алдылар. Фойеда зур күргәзмә оештырылган иде. Кунакларга авыл тарихы турында сөйләделәр, Шәле халкының көн күреше, гореф-гадәтләре белән таныштырдылар. Күчмә театр Шәле авылына килеп, Шәле халкына үзенең иң беренчеләрдән булып спектаклен күрсәткән. Һәм Шәле халкы үзенең җиңел кулы белән, көчле алкышлары белән аларга менә киң юл ачып җибәргән кебек тоям мин. Авыл мәдәният йорты сәхнәсендә җирле яшь талантлар башкаруында концерт булды. Кунаклар да буш калмады. Алар җырлар башкардылар, тарихны искә төшерделәр. Кәрим Тинчуринның нәкъ менә шушы сәхнәдә куелган Булат, бабай семьясы спектакле турында сөйләделәр. Эх, алмагычлары дип исемләнгән спектакльдән үзек тә күрсәттеләр. Очрашу җылы бәйрәм шартларында узды. Кунаклар үзенең 90 яшьлек юбилеена да килергә вәгъдә бирделәр. Зур шарада шундый күренекле шәхесләр килгән вакытта инде үзебезнең күңелләребезгә шундый рәхәт, җылы булып китә. Без инде кунаклар каршыларга бик шатбыз. Һәр вакытта да шундый кунаклар килсә, ул безнең өчен бер үзе аерым бер матур бәйрәм. Шуңа күрә дә бүген менә шундый күренекле шәхесләр килгән вакытта ул яңадан кабатлап әйтәсем килә, безнең өчен бик сөенечле вакыйга.